Өйрәнелсә дә, берничә мең өйрәнелсә дә, халыкка әле аның 1000 кайтмагандыр дип уйлыйм мин. Шул берничә йөзе генә әйләнеп кайтты. Чөнки бит әле аны халыкка кайтарыр өчен эшкәртеп, өйрәнеп, аны хәзерге телгә күчереп, кеше укырлык дәрәҗәгә китерергә кирәк. Әлеге эшне инде совет чорыннан ук алып баралар. 90-нчы елларда аеруча күтәрелеш сизелә. Газета, журналларда 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында чыккан мәкаләләрне, бастырылган китапларны яңартып чыгара башлыйлар. Ләкин алары да меңнән артмаган. Борынгы кулъязмаларны табу һәм аларны җыю өчен тарихчылар гомер-гомергә авыллар буенча экспедициялар оештырып йөргән. Хәзер дә шулай. Мәсәлән, күптән түгел хәзинә булырлык китап тапканнар. Бер имам үзенең мәчетендә bir кулъязманы күрсәтте. Шундый зур 500-дән артык битле кулъязма иде ул. Аны карагач, өйрәнә торгач, ул безнең галимебез Галимҗан Барудиның хатира дәфтәрләре булып чыкты. Нәкъ менә үлеменә кала 1-2 ел ул аны яза башлаган 20-нче һәм 21-нче елларда. Һәм менә бу аның иң соңгы хатирәләре. Ул хатирәләрдә бик күп кызыклы фактлар урын алган, бик күп яңа материаллар анда. Китапны кулга алуга ук аны тәрҗемә итеп хәзерге татар теленә күчергәннәр һәм 2 томлы итеп бастырып та чыгарганнар. Ләкин китапның оригиналы әле дә шәхси кулларда һәм аны архивка тапшырырга ашыкмыйлар. Халыктан килгән язма мираслар арасында күбесенчә шәхси хатлар, Коръән китаплары, бәйет, мөнәҗәтләр, балалар тәрбиясенә кагылышлы язмалар һәм тормышны җиңеләйтү өчен киңәшләр. Хәзерге телдә әйтсәк, лайфхаклар. Иң зур табыш булды Австрия төрмәсендә bir татар кешесе, татар солдаты 3 бәйет иҗат иткән. Күләмле һәм 2 мөнәҗәт. Китапларга карата сакчыл мөнәсәбәт тә татарларда аеруча игътибарга лаек. Чөнки элек-электән китапны кешеләр укып бетергәч, бер-берсенә биреп торган, бүләк тә иткән. Бер кеше икенче кешегә биреп тора да, тегесе пычрата аны. Ниндидер кызыл буяу томызы. Шунда бу китап хуҗасы шундый сүзләр язып куя. Бу ди китапны пычратучыга ди 5 шыбык белән сугар идем дип язып куя. Алар хәтта аңа 40 соңыннан түзмичә 40 шыбык кирәк аңа шундый эш эшләгән өчен дип әйтеп куя. Мондый кул язмаларның елын билгеләү дә аерым вакыт сорый. Андый язулар без инде аларны палеографик билгеләренә карыйбыз. Кайсы гасыр язуына охшый бу китап дип. Әгәр шулай ук язу билгеләрен ачыклыйбыз. Һәр элекке иске кәгазьләрдә су билгеләре була. Менә шул су билгеләре водяные знаки дип атала иде. Шул су билгеләре буенча без китапны ачыклыйбыз. Кайсы фабрикада чыккан бу кәгазь һәм менә шушы фабрикалар төрле чорда эшләгән инде. Алар билгеле, кайсы елдан кайсы елга хәтле эшләгәннәре. Менә шулай итеп без аларны ачыклыйбыз. Әлеге язма мирасны хәзер инде интернет челтәрендә дә күрергә мөмкин. Аның өчен аерым сайт, канал булдырганнар. Теләгән кеше аларны кереп укый ала. Соңгы арада интернет язмалар астында калдырган шәрехләмәләр аша да кешеләр үзләрендә булган борынгы язмалар турында белешә башлаганнар. Күп кенә язма мирасны кешеләр тарихчыларга калдырып китә, ләкин аларны саклау да аерым авырлыклар тудыра. Ул архивларда аларны сакларга тырышалар, ләкин саклау дәрәҗәсе әле мактанырлык түгел. Нинди тиешле чаралар әле бик күрелеп бетелми. Бу инде финанслар белән бәйле, акча белән бәйле инде әлбәттә. Архивка тапшырганнан соң да үзенчәлекле проблемалар туа. Архивка тапшырабыз икән, ул архивта эшкәртелгәнчә хәтле ятачак. Хәтта 10 ел ятырга мөмкин ул материаллар. Чөнки материаллар күп һәм аларны эшкәртеп бетерә алмыйлар. Эшкәртелеп бетмичә, тасвирланмыйча, аны халыкка күрсәтмиләр әле, бирмиләр. Шуңа күрә без үзебезнең архивта җыябыз. Анда да безнең шартлар шулкадәр начар түгел. Тарихыбызга, мирасыбызга битараф булмаган менә шундый кешеләрнең булуы сөендерә. Киләчәктә халкыбызның үз язма мирасына мөнәсәбәте тагы да яхшырсын иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан.